Сегодня в Заинском муниципальном районе мы даем старт году семьи. Күркәм чыгышлар, ихлас теләкләр белән районда тантаналы төстә гаилә елына старт бирелде. Бәйрәмгә бергә гомер итүче юбиляр парлар да чакырылды. Алар үзләренең балалары, оныклары белән килгән. Зәйнең күркәм гаиләләрен район башлыгы да тәбрикләде. В прошлом году в Заинском муниципальном районе образовалось 188 новых семейных союзов. В этом году уже успели зарегистрировать свой брак 12 пар. У нас живут сотни прекрасных и дружных семей. Это многодетные и приемные семьи, трудовые династии энергетиков, машиностроителей, учителей, врачей. Тантаналы чарада 45 ел бергә гомер итүче Телешевлар, 40 еллык туйларын билгеләп үтүче Садриевлар, 35 ел гомер сукмагыннан бергә атлаучы Соболевлар, 30 ел бергә иңгәен куеп яшәүче Бахауддиновлар һәм 25 ел көмеш туйларын уздыручы Вәли Әхмәтовлар хөрмәтләнде. Семья – это та, в которой много детей, уверены супруги, а у них их 5. Чыбыклы авылында гомер итүче Бахауддиновлар 4 кыз һәм 1 ул үстерә, 2 онык тәрбияләргә ярдәм итәләр. Гаилә башлыгы авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куя. Өйдә алар кадерле әти, яни әби бабай. Гаилә өчен иң мөһиме бер-береңне ярату, бер-береңне хөрмәт итү һәм бер-береңгә юл кую, балаларны бергә үстерү. Гаилә елын ачу чарасы район сәнгать әһелләре, балалар иҗат коллективларының, музыка мәктәбе педагогларының ямьле чыгышлары белән дәвам итте. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.